Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм дин кардәшләрем, хөрмәтле милләттәшләрем. Тиз арада илебездә Бөтенроссия халык санын алу башланып китәчәк. Башкача аны җан исәп дип тә әйтәләр. Чөнки ул кешенең яше, гаилә хәле, төп шөгыле турындагы мәгълүматларны туплый, ләкин документ рәвешендә исбатлауны таләп итми. Халык санын алуның төп максаты, илдә яшәүчеләрнең чынбарлыктагы санын, яшен, белем дәрәҗәсен һәм башка хәлләрен белү, шул нигездә җәмгыятьнең үсеше өчен кирәк булган шартларны тудыру. Бу җаваплы эштә дәүләтебезгә теләктәш вә ярдәмче булыйк дип барчагызны да өндим, переписьта халык санын алуда актив граждан позициясе белән катнашыйк. Җанисәп вакытында кешенең инанулары, дине турында сорау бирелми. Шулай да безнең барыбыз өчен дә әһәмияте югары булган туган тел һәм милләт турындагы сораулар кергән. Туган телебезне белү дәрәҗәсе һәммәбездә дә төрлечә. Бар кешегә дә татар телен мәктәпләрдә укып өйрәнү бәхете насыйп булмаган. Шулай да безнең туган телебез, газиз ана телебез булып кала. Аннан оялу дөрес түгел, ул безнең ата-бабаларыбыздан мирас итеп алган рухи байлыгыбыз. Унынчы сорауда без дәүләт теле булган рус телен белү-белмәвебез турында җавап бирәчәкбез. Аннан соңгы сорауларда кайсы телне үзебез өчен әһәмиятле аралашу чарасы саныйбыз, кайсысын туган телем дип саныйбыз, шуларны язабыз. Милләт турында сорау ундүртенче сан белән бара. Моңа һәркем милли үзаңы кушканча җавап бирергә ирекле. Бездән исә үгет-нәсихәт, милләтнең бөтенлеген, бердәмлеген, тотнаклыгын ныгыту вә раслау таләп ителә. Милләтебез тирән тарихлы, гаять бай мәдәни мираска ия, сәләтле уллары вә кызлары белән горурланучы данлыклы милләт. Аны саклыйк, үстерик, Раббыбыз тарафыннан билгеләнгән язмыш Күп милләтле вә күп динле Россия Федерациясендә башка халыклар белән татулыкта, кардәшлектә яшик. Аллаһ Раббыбыз ил-көннәребезгә иминлек, җан-тәннәребезгә саулык-сәламәтлек, тормышларыбызда бәрәкәт, ике дөньяда бәхет-сәгадәт насыйп әйләсен. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.